Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Коммерцияле булмаган оешмалар социаль хезмәт күрсәтүчеләр исемлеген тулыландыра. Иҗтимагый оешмалар 1 еллык эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Татарстанда иң яхшы 100 шәһәр һәм авыл мәктәбе рейтингы төзелде. Чаллылар 10-лыкка кердеме? Милли мәктәпләрдә белем алучылар бердәм дәүләт имтиханнарын татар теленә тапшырырга тели. Бөтендөнья татар конгрессында тагын нинди сораулар күтәрелде? Икътисад үсештә. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә макро күрсәткечләр буенча ярты елга нәтиҗә ясадылар. Барлык җитештерелгән продукция күләме 120 миллиард сумны тәшкил итә. Иң зур өлешне КАМАЗ керткән. Җитештерүдә әлеге оешманың өлеше 40%. Титов исемендәге катырга кагаз җитештерү комбинаты, Татпроф, Риат, начало оешмалары да җитештерү күләмен арттырган. Шәһәрнең алдынгы үстерелешле территория статусын алуы да зур әһәмияткә ия. Бүген Чаллыда 11 резидент җитештерү алып бара. Әлеге проектлар аркасында шәһәр икътисадында инвестицияләр күләме 13 миллиард сумга арткан. Моны шәһәрләрне үстерү дип аталган программа буенча ярты ел эчендә 2000 эш урыны булдырылган. 17 ел эчендә эшсезлек күләме беренче тапкыр ярты процентка гына тәшкил итә. Бүген Наил Мәхдиев Чаллыга югары белемле кадрлар җәлеп итәргә кирәк дип белдерде. В первом полугодии численность безработных уменьшилась на 36,8% и составила 1280 человек. Потребность в работниках, заявленная предприятиями и организациями, возросла по сравнению с прошлым годом на 49,5% и составила 6170 человек. Сегодня на одного безработного приходится 5 вакансий. Бүген шәһәрнең коммерцияле булмаган оешмалары еллык эшләренә нәтиҗә ясады. Билгеле булганча, соңгы елда Чаллыда перспектива дип аталучы ресурс үзәге барлыкка килде. Ул Кама төбәгендәге иҗтимагый оешмаларга юл күрсәтүче булып тора. Оешмалар уникаль проектлар өстендә эшли, аларны гамәлгә ашыра. Яшь кына шәһәрдәшләр грантлар ота. Бүген фонд җитәкчеләре финанс ярдәменең ни өчен кирәк булганын тагын бер кат искәрттеләр. Чаллы республикада бушлай хезмәт күрсәтүче иҗтимагый оешмалар, социаль хезмәтләр башкаручылар исемлегенә кергән бердән-бер шәһәр. Нигездә әлеге оешмаларның эше тернәкләндерү белән бәйле. Алар арасында Чудо дети, Тимур Исламов фондлары. Чаллыда авыру балалар белән эшләүче берничә оешма бар. ДЦП диагнозы гомерлек дисәләр дә, куанычлы нәтиҗәләр җитәрлек. Пожизненное заболевание – это категория, определяет Всемирная организация здравоохранения. ДЦП считается неизлечимым, но дети абсолютно все разные. Поэтому уже по нашему почти 15-летнему опыту мы можем сказать, что оно хорошо корректируется. Процентов 80 детей можно научить ходить, говорить. КАМАЗ мәдәният йортында халык иҗатына багышланган үзәк ачылды. Бирдә 60-тан артык оста эшли. Хәзер алар сәнгать остаханәләрендә генә эшләми, авыру балалар өчен мастер-классларда уздыра. Баласын гына карап, шул мөхиттә генә торучы ата-аналарны үзебезгә дөньяга тарту, ата-аналарга мөмкинлек бирү туры нисбәтеннән чыгып эшләнә. Бу шүлмәкчелек, балчык белән эшләү мөмкинлеге. Алар чүлмәкләрне үзләре ясарга һәм бала караган вакытта аларны төрле бизәкләр төшерергә, башкаларына өйрәнәләр. Һәм бу аларга беренчедән үз эшенә бикләнмәскә, икенчедән ниндидер шул бала караганда нинди шул ук вакытны файдаланып, әз генә акча мөмкин эшләү мөмкинлеге дә бирә. Бүген барлык бушлай хезмәт күрсәтүче оешмаларда өстәмә керем эзли. Кемгәдер чүлмәк ясау җайламасы, кемгәдер уенчыклар, кемгәдер акча кирәк. Иҗтимагый проектларга бизнесында җәлеп итәр өчен шәһәрдә берничә тапкыр социаль ярминкәләр узды. Бирдә гадәттәгечә товар сатмыйлар, оешмалар үз хезмәтләренә презентация ясый. Дать им возможность презентовать свои услуги на высокий такой формат работы с участием как органов власти, так и бизнес-партнеров. Услуги продаются бизнес-партнерам в первую очередь. Киләсе ярминкә агымдагы елның ноябрендә узачак. Җиңүләр дә бар инде. Катнашучылар саны ел саен арта бара. Социаль хезмәт күрсәтү реестрына да күбрәк оешмалар кертелә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда 147 күп фатирлы торак йорта төзекләндерү дәвам итә. Әлеге максатларга барлыгы 1 миллиард 200 миллион сум акча бүленгән иде. Юлларга килгәндә быел Чаллыга 2 миллиард сум бүленде. 250 миллионы ишегалды юлларын төзекләндерүгә китәчәк. Төзекләндерүдән соң 6 балалар бакчасы, 2 мәктәп, 6 спорт мәйданы, 5 яшүсмерләр клубы ачылды инде. Ел азагына кадәр 41 объектта эшләр дәвам итә. Алар арасында белем бирү, сәламәтлек саклау, физик тәрбия бирү учреждениеләре. 15 поликлиник,
более 1,5 миллиарда рублей мы только туда зашли. Это тоже 3-4 квартал. Капитальный ремонт 147 жилых домов. Поэтому основная нагрузка в части завершения объектов капитального ремонта или нового строительства, в том числе жилья, придется на 3-4 квартал. Икенче комплекста яшәүчеләр өй янындагы парковкаларын үзләре киңәйтәләр. Машина кую урыннары җитми, транспорт күп җыелганга комплекс эчендә йөрү кыен. Халык мәсьәләне үзе хәл итәргә керешкән. Өстәмә урын алуга алар ничек ирешә алган, хәбәрчеләребез сөйли. Икенче комплекс Яңа шәһәрнең беренче торак микрорайоны. Тәүге йортлар төзелүгә 45 ел. Билгеле ки, ул вакытта моның кадәр күп машина булмаган һәм төзелеш нормасы буенча парковка урыннары аз каралган. Шуңа күрә хәзер машина хуҗаларына авырга туры килә. Скорая здесь к нам может попасть. Кичке якта безгә ашыгыч медицина ярдәм машинасы килә алмый. Бордюрга менсә генә шул. Янгын сөтер машинасы турында әйтәсе дә юк. Җиңел машина белән дә кирлек түгел. Йортта яшәүчеләр берничә еллык парковка урыннарын арттыру исәбенә керешәләр. Имзалар җыялар, кирәкле документларны туплыйлар. Шулай эш башлана. Дорожной компании договор идет. Башта юл компаниясе белән килешү төзедек, аннан мэрия белән инженер чакырттык. Йорт яны участогының планы үзгәртелде. 2-1 йорт янындагы парковка 20 метрга киңәйтелә. Тагын 7 машина куярга мөмкин булачак. Төзелеш материалларын автомобиль хуҗалары үзләре алган. Эшне дә үзләре башкара. Алга табаларында чәчәк түтәлләр ясарга, агачлар утыртырга да телиләр. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Татарстанда иң яхшы 100 шәһәр һәм авыл мәктәбе рейтингы төзелде. Алдыңгылар арасында Чаллы мәгариф учреждениеләре бар. Мисал өчен, Чаллының 26-нчы гимназиясе 3-нче урында. Шулай ук 1-нче урынлыкка 78-нче Пушкин исемендәге лицей мәктәп-интернаты да кергән. Рейтингны төзүдә рус теленнән, математикадан һәм ирекле сайланган фәннән БДИ баллары исәпкә алынган. Шулай ук олимпиада җиңүчеләре һәм призерлары, аттестат алмаучы укучылар саны да күздә тотылган. Рейтинг 2016-2017 уку елында белем бирү сыйфатының югары нәтиҗәләрен күрсәткән белем бирү йортлары эшчәнлеген стимуллаштыру һәм алдынгыларны ачыклау юлы белән гомуми белем бирү сыйфатын күрсәтү максатыннан төзелгән. Милли мәктәпләрдә белем алучы укучыларга бердәм дәүләт имтиханын туган телдә тапшыруны сорап Россия фән һәм мәгариф министрлыгына мөрәҗәгать итәргә. Бөтен дөнья татар конгрессының 6-нчы корылтайы кабул иткән карарларның берсе шундый. Съезд 2-4 август көннәрендә Казанда узды. Монда конгресс эшчәнлегенә нәтиҗә ясалды, алга таба үсеш юллары каралды. Татар телен һәм рухи мирасыбызны саклау юнәлешендә нәтиҗәләргә эшләү өчен милли шура төзелде. Корылтайда катнашкан Чаллы делегатлары яңа органның мөмкинлекләре зурак дип исәпли. Конгресс кала, башкарма комитет кала, олар үзләренең эшләрен дәвам итәләр. Оларга беркем дә тими, әмма ләкин менә оларга хакимият белән бердәмлектә эшләү өчен, тагы да уңайлырак булсын өчен, эш нәтиҗәле булсын өчен, һәм инде бик күп проблемаларны тиз арада хәл итәргә мөмкин булсын өчен, менә шундый милли шура сайланды. Ул 75 кешедән тора милли шура. Чаллы делегатлары фикеренчә, тагын бер мөһим карар татар телен һәм татар халкының рухи мирасын саклап калу, үстерү платформасын кабул итү. Аны эшләүгә киң җәмәгатьчелек җәлеп ителәчәк. Димәк, туган телебезгә битараф булмаган һәр кеше үзенең тәкъдимен бөтен дөнья татар конгрессына җиткерә ала. Моның төп максаты татар теленең куллану даирәсен киңәйтү. Миңа калса бик мәгънәле гамәл, чөнки ул, әйтик мисал өчен, документаль рәвештә татар телен мәктәп кысаларында гына өйрәнеп калмыйча, чикләрне үтеп, алга таба да аның кулланышын киңәйтә. Бүгенге көндә аны бу документны миңа калса тиешле дәрәҗәдә игътибарны биреп, аны яхшылап эшләү һәм инде гамәлгә салу. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Это обычный магазин инструментов. А это 45 тысяч товаров в наличии и реально низкие цены на все инструменты.ру. Например, шуруповерт Hitachi всего за 4990. Все инструменты.ру. Успей купить с выгодой. В корпорации Центр и Селдом экспресс-рассрочка без переплат на все. Корпорация Центр и Селдом. Все как для своих.